Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 2 көнгә иртәрәк Чаллыда җылылык трубаларында сынау уздыралар. Асфальт салынды, тик эш төгәлләнмәде. Галәскәр Камал бульварындагы юл ни өчен машина йөртүчеләрне канәгатьләндерми. Меңгә якын бала дәресләрен бүлеп урамга йөгерде. Ни өчен 30-нчы мәктәп укучыларын эвакуацияләргә туры килде. Шәһәрдә кайнар суны иртәрәк бирәчәкләр, исегезгә төшерәм. 5 сентябрьдә бөтен шәһәр буенча прессовканың соңгы этабы башланды. Аны 9 сентябрьдә тәмамларга вәгъдә иттеләр. Чаллы җылылык шелтәрләре оешмасында трубаларны сынау эшләрен 2 көнгә алданрак тәмамларга ниятлиләр. Иртәгә кайнар суны Зия бистәсендә яшәүчеләргә һәм яңа шәһәрнең кайбер йортларына бирәчәкләр. Тулаем барлык шәһәрдәшләргә кайнар суны 8 сентябрьдә тапшырачаклар. Чаллы җылылык шелтәрләре оешмасы җитәкчесе белдерүенчә, трубаларның яртысы диярлек таушалган. Хаталарны трубаларны сынау вакытында ачыклыйлар. Җылылык биргәнче трубалардагы җитешсезлекләрне төзәтәләр. Эш башланды, тик төгәлләнмәде. Безнең кайнар элемтә телефонына шундый хәбәр килеп иреште. Машина йөртүчеләр Галәскәр Камал бульварындагы асфальтны мактыйлар, әмма эше бетмәгән диләр. Халык яңа юлдан инде кимчелекләр күрә алдагы сюжетта. Камал бульварындагы юлны ясауларын халык озак көтте. Мондагы шакыр-шакыр шаккатмалы иде. Августта юлның беренче катламын салдылар. Бульварга бурылган урында сикертмә калды. Ужасный выступ. Это я постоянно, вот ребенок просыпается у меня на этом выступе. Я проезжаю сколько раз, а его забыли, наверное. Очень не нравится. Почему? Вот чем не нравится? Ну, бьет, потому что по машине. Что бы хотели? Ну, чтобы выровняли чуть-чуть. Камал бульварында җәяүләр өчен юл чыгу билгеләре дә куелмаган. Юлда эш бара дигән кисәтү күптән юкка чыкты. Халык бу кимчелекләрне көзге яңгырлар башланганчы төзәтерләр дип өмет итә. Рим Әхмәтова, Елена Камалова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Бүген шәһәр судында 22 яшьлек Алексей Селивановка карата хөкем карары чыгарылды. Ул тормыш иптәшенең 38 яшьлек абыйсын үтерүдә гаепләнә. Җинаять 1 июльдә була. Миратлар арасында ызгыш чыга. Нәтиҗәдә 38 яшьлек иратны полиция бүлегенә озаталар. Икенче көнне аны иреккә чыгаралар. Ул янәдән туганнарына кунакка килә. Бу юлы исә гаепләнүче үзенең хатынын якларга теләп иратны үтерергә мәҗбүр була. Гәүдәне тураклап Боровецкий урманына яшерә. Әлеге җинаять өчен аны 9 елга ирегеннән мәхрүм иттеләр. Ул бу вакытны режимлы колонияда уздырачак. Чаллы элеваторында күселәр үршергә мөмкин. Икмәк продуктлары комбинатын тикшерү вакытында техник регламент таләпләрен бозу очрагы теркәлгән. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә күзәтчелек идарәсе икмәк запасларын кимерүчеләр ашамасын өчен, дымланып юешләнмәсен өчен элеваторда ремонт уздырырга кирәк дигән кисәтү калдырган. Әмма белгечләр сүзенә колак салмаганнар. Шуңа күрә оешма инженерына карата административ беркетмә төзелгән. Аны 1000 сумлык штрафка хөкем иткәннәр. 30-нчы мәктәптә өйрәнүләр уздам легенда буенча ашханәдә янгын чыкты. 903 кеше дәресләрне калдырып урамга йөгерде. Укучылар әлеге чараны өйрәнү максатларында гына уздырылуын алдан белмәде. Барысы да чынбарлыктагы кебек. Янгын сигнализациясе яңгырагач 4 минут эчендә өстәмә ишекләрдән барысы да урамга чыкты. Ахырдан гадәттән тыш хәлләр министрлыгы беренче медицина ярдәме күрсәтергә өйрәтте. Хаталар юк диярлек, вак кисәтүләрдә төзәтер өчен мөгаллимнәргә вакыт бирелде. Уку елы дәвамында монда өйрәнүләр һәр мәктәптә 3-4 Педагогический состав сработал на оценку хорошо, все очень хорошо сработали. Повторяюсь, то, что единственный замыкающих не было. И провели вот то, что перекличку на улице, отставших нету. Безнең мәктәбебездә 7 пожар вакытында 7 чыгу юлы бар. Мәктәбебез автоматлаштырылган сигнализация белән җиһазландырылган. Бүгенге эвакуация бик уңышлы үтте. Бишлеге дип әйтергә була, бернинди паника булмады. Казанда халыкара мөселман киносы фестивале башланды. Анда 60-ка якын фильм тәкъдим ителә. Бәйгенең финалына үткән 14 фильм арасында Татарстаннан 6 эш бар. Бу татарча мультфильмнар: Мактанчык Шепшек, Шүрәле, Карбыз һәм Туган җир мәкиятләре. Фестивальгә дөнья күләм балет сәхнәсендә өчүче татар дип бәяләнгән Рудольф Нуриевка багышланган фильм да кергән. 9-нчы халыкара Казан мөселман киносы фестивале 11 сентябрьгә кадәр бара. Бәйгедә катнашкан фильмнарны бу көннәрдә башкала кинотеатрларында карарга мөмкин. Соңра аларны республика шәһәр районнарында да күреп булачак.
Октябрьда Марина Цветаева туғанға 125 ел булачак. Танылған шағирә гомеренең соңгы елларын Алабуга да уздырган. Әлеге вакыйга уңайыннан күрше шәһәрдә Марина Цветаевага багышланган 2 күргәзмә ачылды. Ике күргәзмәдә дә картиналар Марина Цветаевага багышланган. Рәссам Виктор Аршинов картиналарны майлы буяу һәм куаш кулланып язган. Шагирның әсәрләреннән өзекләр дә өстәгән. Поэзии Марины Ивановны всегда можно найти ответы на свои трудности. И когда обращаешься к ее поэзии, получаешь и наставления, и советы. Киләсе күргәзмәдә акварель һәм төсле акбур кулланылган. Бу Ирина Колмогорцева иҗаты. 2015 елда ул вафат була. Әмма Марина Цветаевага багышланган зур мирас калдыра. Рәссам Алабугада еш кунак була. Станковый лидер график әсәрләр белән бер рәттән художник рәссамның үзенең куен дәфтәреннән дип әйтгәндә алынган этюдлар, акварель буяулар белән эшләнгән, каләм белән эшләнгән эшләре куелган. Алар инде берничә нускада булмый, бер генә. Марина Цветаеваның 125 еллык юбилейына багышланган күргәзмәләр 10 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Кунакларны Алабуга шәһәре Казан урамы 24 йорт адресы буенча көтәләр. Музей дүшәмбедән кала һәр көнне эшли. Хәзер рекламалы мәгълүмат ишаллыга беренче тапкыр Мәскәүдән цирк номерларын суда күрсәтүче программа алып килделәр. Аквашоу уникаль программа. Шәһәрдәшләр су хайваннары һәм акробатларның номерларын күрә ала. Артистлар беренче чыгышларын киләсе атнада тәкъдим итәчәк. Диңгез арысланнарын Чаллыга иң беренчеләрдән булып алып килгәннәр. Калган хайваннар юлда әле. Алар салкын көзгә өйрәнмәгән, шуңа күрә шидлекләрен махсус җылытканнар. Өстәвенә гаилә әле күптән түгел генә ишәйгән. Данные животные приехали из Уругвая. У нас семья, самец, самочка. И вот 1,5 месяца назад родилась малышка в Карелии. Мы ее назвали в честь этой республики. Она у нас Кари. Хәзер эшчеләр циркның куполын урнаштыра, бинага 2000-гә якын кеше сыя. Тамашачыларга салкын булмасын өчен җылы бирәчәкләр. Тематика морская, выступать будут огромные морские львы. Очень идеальный аттракцион, если считать, если из животных. Далее огромные нильские аллигаторы. Причем дрессировщик выступает с открытой пастью, засовывает в голову. Очень интересный номер. Мәскәү циркының беренче номерларын 15 сентябрь көнне 19 сәгатьтә 65 комплекста урнашкан Эссен гипермаркеты мәйданында күреп булачак. Билетларны цирк кассасында һәм Омега арзан сәүдә үзәкләрендә көндезге 12-дән кичке 8-гә кадәр сатып алырга мөмкин. Инвалидларга, ятимнәргә һәм 4 яшькәчә балаларга керү бушлай. Күп балалы гаиләләр өчен ташламалар каралган. Мәскәү циркы Чаллыда 15 октябрьгә кадәр булачак. Бу сезгә искрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Что-то сегодня твой не на шутку разошелся. Да купила в аптеке Алмах 01. Стала его применять, теперь его узнать не могу. Не ходит, а летает. Радуем ценами. В сентябре купите Алмах 01 выгодно в аптеках Вита, Вита Экспресс и Эскулап. Do you speak English? Если вы не поняли, о чем речь, то эта информация для вас. Идет новый набор в школу английского языка Мистер Смарт. Детские и взрослые группы. Телефон для справок 51 07 56. 8 и 9 сентября обувная фабрика «Город Киров» принимает обувь в ремонт в торговом центре «Арзан».